Игезәкләр шундый матур бизәкләр. Алар бер-берсен туеп яшиләр. Берсе бала тапканда, икенчесе бала тудыру йорты буйлап әйләнеп бергән. Борчылып, нинди сиземлән тоясызмы? Ә инде оештыручылары бүгенге әңгәмәгә аларның барсын бергә җыеп алып килгән. Матурлык тудыралар. Матурлык бизнеслары бар. Һәм әлеге матурлык белән яшәүче чырлы кунаклар бүген ачыктан-ачык әңгәмәгә әзер. Серләрен ачарлар микән? Менә хәзер беләбез. Рәхим итик. Исәнмез, кадерле телевизор караучылар. Бездә бүген кунакта популяр РЛ игезәкләр төркеме һәм аларның иҗатташ дуслары Радик Хаметов. Без инде әңгәмәне башлап җибәрәбез һәм кунакларыбызга ассаламу алейкум, исәнмесез дип эндәшәбез. Исәнмесез. Сез инде игезәкләр булгач аңлашыла, җәмгыятьтә дә кызыксынуны бик зурдан уятасыз, чөнки кешегә кызык бит инде холыклары охшаган игезәкләрнең, бер-берсенә охшаганнармы? Бу очракта охшагансыз инде әлбәттә бер-берегезгә күренеп тора. Хәтта инде бүген Радик әфәнде дә сезнең 3нче туганыгыз сыман шулай бер төстән киенеп килеп утырган. Рәхмәт аңа. Шулай да игезәк булуның бүгенге сәхнәдә, бүгенге тормышта өстенлекләре бармы? Игезәккә яшәргә җайлыракмы? Шул турыда сөйләшеп узыйк әле. Җайлырак әлбәттә. Җайлырак. Җайлырак. Кеше дөньяга килә, бер үзе, ул бер үзе яши ала. Ике кеше килгән икән, 3 кеше килгән икән, димәк алар бер үзе яши алмый торган кеше. Бу дөньяга килгән дус белән, сеңлесе белән, апасы белән яисә энесе белән, чөнки бер үзе генә югалырга мөмкин, адашырга мөмкин, саташырга мөмкин. Сездә шулай буламы? Бер-берегездән башка саташкан, адашкан чакларыгыз еш? Еш, и бергә булырга кирәк безгә, бик нык бергә. Ул бергә телефоннан гына сөйләшүдән түгел, бергә яшәргә кирәк, көндә күрешергә кирәк, көндә хәбәрләшергә кирәк. Сездә бер-берегезне тоемлау бармы? Ниндидер сизү дип әйтим дигәнеше бар. Бар ая. Сезгә ничегрәк илмәре? Шулай иртән уянасың, әгәр дә синең ничектер теге күңелеңдә тулып китә, елыслар килә. Ул үзеңнең хиссең шулай авыр хәлең булганга түгел, сен просто кирәк менә Эльвирага шалтыратып, аның хәлен сорашырга. Шул вакытта аның башы авыртырга мөмкин, син аны сизәсең уже. Сөйләшмичә калган көннәрегез бармы? Юк. Сөйләшмәгән көннәрдә юк. Юкмы? Холыкларыгыз төрлеме? Холыклар мәсьәләсенә килгән. Әйтәләр, игезәкләрнең берсе шартлаучан була, ә икенчесе тыныч кына була дип. Сездә бармы мондый мөнәсәбәт? Икебез дә тыныч. Юк, икебез дә тыныч. Без мәктәптә укыганда теге авылда бит клубка ирешидек. Кич белән клубка баргач, дуслар, әгәр дә ки бөтен җирдә берсе йөреп, бөтен җирдә ул Эльвира дияләр иде. Мен гел бер килүгә бер җирдә утырамы берсе, ул Эльмира дияләр, шулай таныйлар иде. Мин бөтен җирдә, әгәр монда утырып торсам, андагы ниндидер кызыклыны калдырырмын кебек, күрмичә. Радик кайчан таный башлады? Радик, сез кайчан Эльвира белән күбрәк сөйләшкәч, аралашкач өйрәнәсең инде, таный башласың әкрен. Башта кыен булгандыр. Шамаганнар икән. Төрле. Ягыдан сөйләшеп, тазрак теге аралашкач, ягыдан өйрәнә башладым. Мин дә аерылмадым, башта аермадым аларны берсендә. Шунда. Кайсы. Әле ялгышмасам, сезнең күршегез, шулай бит Радик түбән Кама шәһәрендә күршегез. Минем күрше, Исәнмешәк без. Шулаймы? Иҗатташ дуслар. Шулай да сәхнәгә менгәч, игезәккә җиңелрәкме? Ике игезәккә инде популярлык яуларга, тулы концерт заллары җыярга. Барбер бит инде кызык тамашачыга. Алар киләләр. Җыярга ансын белмибез, Ильяс. Җыйган юк әле. Яра булыр. Җыйган юк әле. Ама менә үзебездә эш буенча иҗади булсынмы, бизнес ягыннан булсынмы, анда ничектер җиңелрәк. Син барбер аерылып торасың. Бүтәннәрдән әз генә аерылып торасың. Кызык. Сезнең иҗатыгыз бик бай, чөнки моңа кадәр берничә еллар элек сезнең беренче җырыгыз чыкса, күзләремә бер каравым җитә. Күптән түгел генә 2020 елда Зур кояш җыры дөнья күрде. Бик матур җырлар, афәрин. Инде ялгышмасам, тиздән 3нче җырыгызда дөнья күрергә тора. Инде беренче 2 җырыгыз хит булып танылды. Халык җырлары инде күптән халык теленә сеңгән җырлар. Бу җырыгызның да хит булачагына Радик сездән сорыйк әле, ышаныч бармы?
Ышаныч бар. Тагы шул җырның күңелдән җырланса, аранжировкалары тоже күңелдән язылса, эшләнсә, хит була инде ул. Мин менә сезнең Бар. җырларыгызны тыңлап утырдым, чыннан да күңелдән җырлыйсыз. Хәтта сезнең видео язмаларыгыз астына интернет кулланучылар да язалар, күңелдән җырланган башкарылыш. Бу җырны күп тапкыр тыңлаганым булды, төрле җырчылар башкаруында, ә менә Эрел һәм Ради Хаметов башкаруында бу җыр чынлап та күңелгә үтеп керерлек итеп башкарылган. Ничек Рәхмәт. шулай булдыра алдыгыз? Ул үз җырда ул күңелдән үтеп чыга тора. Мин аны Эльмира да шулай, абыйыбыз да шулай, без аны рәхәтләнеп тыңлый алмыйбыз әле һаман. Ул ничектер күңелгә бүтән җыр. Безнең өчен аерым ул җыр. Шулай җырлана ул, күңел белән җырлана ул. Җавап юк инде моңа Илмир, шулай бит. Ул күңел Ну, ул күңел. чыннан да ул күңел белән җырлана торган җыр. Бүгенгә килгәндә әле һаман менә үзебез ишәү берәккә чыгып аны җырлап, рәхәтләнеп, күңел ачып җырлый торган җыр ул безнең өчен. Безнең өчен ул бик авыр җыр. Чөнки ул безнең карадык бит. Карадык, елайсың барыбер. Шулай дип язганнар да күп кеше елап карап утырдык дип апайлар, Ул абыйлар безнең менә менә нәтиҗә. Клиптагыча чыннан да әнинең яраткан җыры. Шуңа күрә без аны әнигә багышлап җырладык. Әнигә багышланган Әйе. җыр. Бу Әйе. шуңа шулай бик күңелгә үтеп керүчән килеп чыкты. Әйе. Ул аны үзе дә елап җырлый иде. Елап җырлый иде. Ул җырлаганда кеше елый иде. Фәрин. Һәм инде шундый яхшы аранжировка өчен Радикка да рәхмәт әйтик әле. Күңелгә үтә торган Радик ничек килеп чыкты соң ул? Студияга килгәч, минем яңа кызлар җырлап утыралар шушы зур кояшны. Мин теге пианино тора бит инде, азрак уйнап та алдым, ничектер мин дә ул җырны теге элегрәк ишеттем. Ну, җырладылар да инде. Без эшләрне башкардылар, алар киткәч, мин теге азрак аранжировка язып алдым да, аларга җибәрдем WhatsApp'тан инде. Алар тыңладылар да, все булды, әйдә, моны яздырабыз. Булды, эшлибез. Әйе, тоже менә шулай күңелдән чыккан әйбер, матур була ул, матур чыга ул, кешегә шарлык чыга ул. Кирәк вакыттаймы? Үз Кирәк вакытында. үз вакытында Кайнар чыкканда, булганда. әйе. Her günü kiresin düşüme Yılmayıp çıgasın bir mengnen Şaşını jillerde, jillerde, jillerde Toratıp ötesin firemden Şaşını jillerde, jillerde, jillerde Toratıp ötesin firemden Ardından ölenler dibireler Şemeledep şıklara kayılar Sinemine yaraka, yaraka, yaraka Çakırdım da göbek dayılar Sinemine yaraka, yaraka, yaraka Çakırdım da göbek dayılar Бик яхшы аңлашыла, төркем төбеше бизнес булгач, җыр сәхнәсендә бүгенге көндә сирәгрәк күренә. Чынлап та бүгенге көндә Эрел төркеменең ике шәһәрдә үз эшмәкәрлек һөнәре бар. Бу әлбәттә инде матурлык студиясе һәм матур бизнес мәктәбе. Ни өчен сезгә бүгенге көндә нәкъ менә бизнес җыр сәнгатенә караганда якынрак, Ул якынрак түгел. Ул кирәгрәк? кирәгрәк ул әйе, бизнес бит инде ул эш, ул тормыш, ул балаларның киләчәге. Балаларны аякка бастырып кутасы бар. Балалар өчен дип инде. Әйе. Инде сәхнә җырларыбыз ул балачак хыял. Ул
Һөнәр безнең күңелгә якын яратып эшли торган һөнәр. Безнең әти һәр вакыт әйтә иде. Мин аңламыйм, кешене күргәнем юк, шу чынлап күкрәгенә сугып, мин эшләргә яратам дигән кешене аңламыйм диде. Әйе, күкрәккә сугып, менә мин яратам үз эшемне, мин яратам үз һөнәремне. Әгәр син яратасың үз эшеңне, син яратасың үз һөнәреңне, ул син хобби кеберәк була. Мин шулай дип уйлыйм. Менә безнең җырлар ул чыннан да ул балачак хыял, безнең әти инде гел әйтә иде, менә сез җырлаганда минем башым бер башка зурайып китә диде. Без менә әтине һаман зурайтабыз, башка зурайтабыз. Бик матур. Эш инде ул менә ул эш тормыш. Аңлашылды, сезнең матурлык студияларыгыз бик киң җәелгән. Шулай да яңа имиджлар эзләп сезнең студияләргә җырчылар да киләме? Сезнең коллегаларыгыз, сезнең инде хезмәт буенча дусларыгыз дип әйтик. Кемнәр килә, кемнәр йөри сезгә? Шул турыда да сөйләшеп узыйк әле. Иң шулай теге без инде дусларда сөйләшеп Гүлназ Сираева. Булып китте генә, шейләр ичеп ярты көнне бергә үткәрдек генә. Аллага шөкер. Йөриләр инде, Аллага шөкер, отмечать итәләр Инстаграмда да. Һәрберсе кемдер килә үзенең мастер артыннан, без бит инде монда яңа мастерларны үзебезгә чакырдык Казанда. Бар безгә киләләр, безнең янга күрешеп, и бар теге үзенең мастер артыннан килә. Шулай да җырчы кешегә, гомумән инде шунда килгән кешеләргә яңа матурлык тудыру бик авырышмы, яңа имидж дип әйтик, яңа күренеш. Җиңел күренми бит ул. Ничек булдырганмы? Кешене үзгәртәс бит инде, кешене матурлыйсы тагында. Үзен тапкан кеше үзгәртергә теләк, үзгәртү белән, үзенең имиджын үзгәртү белән, шундый теләк белән килми. Үзенең урыннан, үзен тапкан кеше ул шуны тагы да яңартыр өчен генә килә. Яңартыр өчен, матурсыз. Яңартыр өчен, төзәтер өчен. Кеше килә синең янга, синнән ул нәрсәдер көтә. Шанышын акларга кирәк бу кешене. Сезнең менә җаваплыгы шунда. Ответственность. Син барыбер кешегә син аңа күрсәтәсең. Син аңа хәзер яңа имидж, яңа образ ясыйсың. Һәм дә ответственность синең илкәдә. Шуңа күрә ул авыр эш. Ишетелә ул блогерларда йөри, Аллага шөкер, дуслар да бар. Ничектер ул Казанга китереп куйды, без әле уйламаганда идек Казанга. Казаннарда күчеп, салоннар ачын. Бер ел эчендә менә Ходаем китерде, куйды шул якка. Монда күчер алдыннан күпме йолдызлар белән, татар эстрадасының йолдызлар белән таныштырып куйды. Уйламаганда блогерлар белән, дуслар монда табылды якынрак. Шуннан ничектер китерде, хәзер әйтәләр, кая кермә Инстаграмда, әрәләр. Аллага шөкер, әлхәмдүлилләһ, рәхмәт әйтәсе килә. Матурлык эшегез дә бара, һәм җыр эшегез дә бара. Сез аңлавымча, елга бер җыр яздырасыз, ләкин бик сыйфатлы, яхшы иттереп яздырасыз. Сезне 2 ай алдан җыеп алучы ул нәкъ Радик дустыгыз икән. 2 ай алдан сөйләшеп куясыз, чөнки башкача булмый, бизнес бар. Юк, аны бит әле без кумыйбыз да, Ильяс. Без аны шул зур кояш кебек булсын өчен без аңа әйтмибез, ул үзе китереп ясый ул аны. Нәрсәдер эшли ул аны. Без аңа ерактан гына сәлам генә әйтәбез, анда мин куркам анардан сораган, ничек анда өченче җыр, икенче җыр дәргә куркам. Шулай да төркемне иҗади тонуста тоту бик авырмы? Сезнең өчен Радик? Авыр түгел. Гел шалтыратып, кашан була җыр дип шалтыратып булмагач авыр түгел. Теге студияга киләсең, проектны ачкач, утырасың, теге пианинода уйнап, ничектер идеялар китереп, илһам килмәсә дигәндә шулай сүндерәсең, бөтен yerine чыгып китәсең инде. Илһам килгән булса, бер нәрсә язып аласың, шулай иттереп әкрен-әкрен килә дә чыга инде шундыйрак менә шулай җырлар. Сез бик тыныч күренәсез. Репертуарыгызда дини тематикага кагылышлы җырлар да бармы? Дини җырлар дип әйтик. Яки бармы планнарыгызда алга таба бу дини җырларны башкару? Менә һәр планда була. Бер уйламаган идек менә. Чыннан да ул бик матур. Чөнки мин ни өчен сорадым, сезнең төп хитыгыз бу көндә Зур Кояш җыры Рамазан аеның иң изге айның шул сез уразада булган көннәрендә ифтарга 2 сәгать калагына Радикның студиясында яздырылган. Ничек уйлыйсыз, бу җырның хит булуында Рамазан аеның ураза тотуның шифасы да ярдәм иткәнме?
Сура да, Фатиха сурасы да, анысы да, ураза да, бар да ярдәм иткән. Радик вакыт әйтеп куя. Ул без инде әнине султаншы дибез, әни безне шул әнигезнең, шул султаншының да кулы тигәндер ди, шулай аның шундый мнение, ул юкка гына түгел дип бар, әлбәттә. Чөнки бер уйлаганда сусаган ашыккан кеше инде ифтарга 2 генә сәгать калган, көче дә бераз гына төшкәндер дип уйлыйсыз, әсәдән шундый назлы, йомшак иттереп яздыра алгансыз, ягымлы итеп. Аның идеясы. Барабыз да елыйбыз. Унда киләсе дә аша утырында. Тавыш яздыру авыр булды аның, әйе. Микрофон янына кирип басалары була, җылай башлайлар. Яра, сау отырасың көтеп. Жогада булдымы? Булды, әйдә. Тагы бар басалар, тагы җылай башлайлар. Шәйттереп узак яздырдык инде белән, узак яздырылды ул. Тынычландыру юлларын ничек табасыз шушы хатын-кыз коллективы бит? Үзләре тынычлаганнар алар. Үзләреме? Вакыт кирәк алар. Менә инде тыныч кеше, менә вакыт кирәк икәнен дә белә. Әзер түгел дия, әзер түгел. Әле ул җырны үзегез аша чыгармадыгыз. Әзер түгел, барыгыз әзердәнегез, тыңлагыз диде дә. Җырлагыз. Яхшы, без инде шушы нуктада әңгәмәбезнең беренче өлешен тәмамлап торып, рекламада карабыз әле. Бездә реклама. Biz әңгәмәбезнең икенче өлешенә дә әйләнеп кайтабыз. Әйсегезгә төшерәм, бездә бүген кунакта популяр RL игезәкләр төркеме һәм аларның иҗатташ дуслары Радик Хаметов. Biz инде игезәкләрнең бер-берсен туюлары турында, ниндидер элемтә барлыгы турында сөйләшеп уздык беренче өлештә. Шулай да ничек уйлыйсыз, игезәкләр арасында, Эльвира һәм Илмир арасында телепатия күренешенә урын бармы? Гомумән телепатия дөньяда бармы? Бар. Безнең менә беренче клип, әбәттәге клипка кайтсак, һәрбер аның артын барыш бер син сизәсең. Аңа ар булса син барыбер сизәсең, ул чыннан да ул игезәк кеше түгел, әгәр дә ул менә игезәкләр арасында менә шушы сизү телепатия булмаса, Күбрәк кайда сизелә ул? Тормыштамы, эштәме, ниндидер ял иткәндә тормышта да, эштә дә. Ул бер нәрсәгә дә ошамаган бүтәнчә дулкын. Һәрбер игезәктә дә бар. Әгәр дә ки булмаган дигән игезәкләр очратасыз икән, бездә анда юк дигән. Бар ул, алар аңа игътибар гына бирмиләр. Гомумән игътибар, менә ничек балаңны сизә, ана кеше ничек баласын сизә, нәрсә буламы баласы, экзамен вакытындамы баласы өчен дулкынлана, әйме? Шулай игезәкләрнең бер-бер арасында ир-егетләрме, кызлармы алар менә үз баласын сизгән ана кебек. Бер-беребезне сизәбез. Авыртуны да сизәбез. Ул бала тапкан, үлә яздым. Ул авыртуды да түгел, ул менә авыртуны алай сизмисең, ничек бик кыен инде. Күңелләрниме? Кыен, елыйсың да, күңелдәрне авырта да кебек, менә бөтесенә кызуланып йөрисең, бер үзең генә буласы килә, күрәсең килә. Синдә шулай бармы, Радик? Мин игезәк тоже. Радик бит ул чынлап та гадәти булмаган коллектив, игезәкләр коллективы белән эшли. Җиңел дә булмыйдыр, кыенлыклары да буладыр, Радик. Шулай да ничек табасың? Гомумән синхронлыкны һәм гаугалар, низаклар килеп чыккан шакларда буламы? Шулай да иҗат кешеләре бит. Юк, андый хәлләр булмады. Аллага шөкер. Бөтен әйбәт кенә, дус кына иттереп, мотор гына иттереп, вакыты белән генә тәртипле генә иттереп, яздырып, шулай иттереп яшәп ятабыз. Ниндидер бер бәхәс килеп чыга икән, җиңелчәгән мәсәлән җырны яздыру турында. Радик Хаметов моны ничек хәл итә? Игезәкләр ничек моңа ризалаштыра? Ачкычы кайда, бармы? Радик. Барыбер ул аранжировканы ясаганда, кеше өчен язасың, кеше җырлар өчен язасың бит. Кеше җырлаганда аны рәхәтләнеп җырларга кирәк аңа. Шуңа да аранжировканы ясаганда, алар белән киңәшләшеп, һәрбер тавышны алар белән сөйләшеп, менә монда баян кирәкме, юк монда кирәкме, ни өчен кирәкме, менә моның өчен кирәкме, яра, монда инструмент, менә шулай итеп киңәшләшеп, аранжировка шулай килә дә туа. Ягадан җырчылар урында инде мотор итеп рәхәтләнеп җырларга була инде аннан соң. Үзләре язган шикелле була инде минем куллар белән.
Мені әлі Радик нәрсе гаҗәпкә калдырды. Илгюра белән Илмираның әле ирләре дә бер туганнар икән. Димәк, сезгә бер кайната, бер кайнана, бу ике гаилә бу шундый рәхәтме? Бу гаиләләр бүгенге көндә бу әлеге ике игезәкләр гаиләсе хезмәттәшлектә яшиме? Бер-берегезгә ярдәмләшеп, бер юлдан атлап барасызмы тормыш буенча? Безнең икебезгә бер эш, иҗатта бер ирләрнең бер җирдә эшлиләр икәү. Шулаймы? Әйе. Җиңелрәкме сезгә шулай? Бүтәнчә теләмибез дә. Теләми. Бүтәнчә кирәк тә түгел, шулай кирәк. Үзең, син кеше бит шунда кая үзен китерә. Менә без үзебез кичкенәдән үк шуны теләдек, бер төрле машиналар теләдек, ул минем кебекне машинаны теләми. Башканы теләдек. Башканы ул. Башканы. Аныкы яхшырак. Без бергә шундый хыял иде. Ике бер тигез йорт булсын, ике бер тигез машина торсын. Кем таныштырды соң? Сезнең бер туган ирләрегез белән миңа калса Радик тора әле. Радик түгел, алайса Радикның язмышыгызда шундый хәлиткеч рольләрне уйный. Бер туган ирләр белән ничек шулай туганлык мөнәсәбәтләре килеште? Ирем ул олысы, алар икәү семьяда ия. Минем ирем белән безнең бер туган абыйбыз бергә армиядә хезмәт иттеләр. Шулаймы? Әйе. Хезмәттәшләр. Әйе, шуннан менә кайтты да таныштык та китте. Аннан соң Илгир белән Тамарат танышты. Сезнең күзләрегез бик бәхетле, шуңа күрә бик бәхетле яшәгәнегез күренеп тора. Афәрин. Афәрин, чынлап та хатын-кызын бәхетле гаиләдә, бу бик мөһим. Без инде әлбәттә сезне бик тату гынадыр дип уйлыйбыз, ләкин төрле кызыксынулар да бар икән, игезәкләрнең бәхәсләшкән чакларда буламы? Илгюра. Радик, син дә күргән булды. Әнче хәл ителә мондый бәхәсләр? Хәл ителә, ул ничек хәл ителә? Барса да баштан, әгәр бер икәү генә белсәк ул бәхәс турында, икәү генә икебездә бер үк вакыттарак дисәм, бер ике минут бардыр, бер-беребездән гафу итәбез. Баштан син виноват та мин виноват, аннан соң мин алардан сорыйм, әйтәм, юк, мин бит, ул әйтә, юк, мин бит, тагы бәхәсләшә алабыз шулардан. Әгәр дә ки берәрсе белсә, ирләр бер периодка хәтлек тыңлап торалар, карап торалар, Күзәтәләр. Әйе, күзәт, аннары артыгы китсә, алар инде кушылып минем ирем әйтә, син дөрес эшләмәдең ди. Николай, син артка куярга тиеш бер үзеңне. Син безнең бит 15 минут ара. Син бит 15 минутка ырак ди миңа. Менә мин дә шуны уйлап утырам, Илгюра ахыры бераз гына алырактыр дип. Илмирга үзенә шулай Минем ирем әйтә, нишләп син әйтәсең, аның бит инде ул бит безнең әзрәк Кызык ул. кызылрак ди ул, син бит инде сүздәшмичә калырга мөмкинлең бар иде ди ул миңа. Тик бу вакытта сезнең арага кермәскә кирәк инде. Юк. Ирләребез генә керә ала. Миңа калса сезнең арада хатыннар теге раунд дип торучы ул менә Радиктыр. Аллага шөкер, Аллага шөкер, юк диген. Күрәсендә килмәй аларның тавышканнары. Юк, минем өчен дә алар гел дус шикелле, Аллага шөкер, гел дус булганда гына күрешәбез. Мин аларның талашканнарын исемәдә китерә алмыйм вообще. Мин монда ни причем дигән рәвештә. Хатын-кызлар белән эшләү Радик ират кеше өчен барыбер ничек кенә алсаң да җиңел түгел инде ул. Шулай да ике чибәр хатын-кыз, инде гаиләләре бар. Бераз гына читен сүнүдә бармы ират кешедә ике хатын-кыз коллективында эшләү. Ират кеше булары хатын-кызлар белән эшләү. Менә шул турыда бусыру. Юк. Юкмы? Сез барыгыз да бер җенеснеке, сез дуслар тигез. Алар белән җиңел, әйе, алар белән җиңел. Алар. Сүзләрен матур итеп әйтеп куялар, ике сүздә аңлый мин аларны сразу. Мин дә теге ничектер кыска гына әйтергә тырышам. Ничектер шулай итеп аңлашабыз без нормально. Хатын-кыз ират каршылыгы монда була алмый. Юк, авыр түгел. Шундый җиңел кешеләр алар, шундый рәхәт эшләү алар белән. Әмма шу рәхәтлек ничек уйлыйсыз, ул кайдан килә? Сезгә күңелдән чыккан, күңелдән. Күңелдән килә. Сез бүгенге көндә өчегез бергә бер бүтән аерылмас канатлар. Шулай да ике игезәккә киләчәктә аерым җырлау тәкъдиме килеп төшсә, сез бу тәкъдимгә ничек карарсыз һәм гомумән аерым җырларга эрел төркем игезәкләре әле әзерме? Әзер дип беренче җыр икәү генә җырлаган. Без беренчедән үк башладык Радик белән, әйме? Радикның вакыты гына җитмәде. Беренче күзләреңә бер карам белән без Радикка мөрәҗәгать иттек. Аның вакыты булмады. Анысыз яздырдык, җырлап карадык, юк, рәхмәт. Ул җырга тавышларыгызны мин яздырдым бугай бит.
тәҗрибе. Тавышкына яздырдың, ето син бит ішінде қойнамадың. Минем кол керде анда ул җырга. Юк, ул без менә радикны күптән Әлбәттә. беләбез инде. Әйме, безнең менә аралашуга бит инде 1 ел гына, 2 ел гына түгел, без аны бик озак беләбез. Кеше буларак аның иҗатын, без аның яратабыз тыңларга, җырларын, әйе, менә фанатлары кебек булабыз. Гомер Әйе. гомер буе тикшерелгән. Менә әлхәмдүлилләх Зур кояш дигән җырда хыялларыбыз туды. И без менә хәзер бергә. Бүтәнчә күреп булмый әле. Әйе. Хыял дигәннән сез бүгенге көндә танылган эшмәкәрләр, бик уңышка ирешеп килүче җырчылар һәм инде яраткан гаилә әгъзалары. Киләчәктә кайсы хыялыгызны чынга ашырасыгыз килә һәм бу хыялны чынга ашыру өчен нинди ресурслар таләп ителә? Ул чаклы хыялланырдай. Үттеме ул чаклар, Радик? Кемдин ул чаклар, Реалистлар без хәзер. Радик хыяллана торган кеше түгел, ул реалист. Мен бүгенге көн кешесе. мин бүгенге көн белән яшим ничектер. Бу да бик Ул яхшыдыр. бит Радикның бит тоже гомере үзгәргә тора. Әйе. Алда биби була алар. Шулай менә котлыйбыз. Димәк, баласы туачак дизен Радик. Алла бирсә. Афәрин, исән сау бала тусын, гаиләгез бәхетле булсын. Рәхмәт безгә. Чынлап та теләп куйык әле. Монда хыяллар, Хыяллар, менә бит Ул хыял. көнчә яшәү инде, Ильяс. Ул көнчә монда Казанда тамырларны җибәреп, теләгән җирдә, җан теләгән җирдә яшәп, бер-беребезне югалтмыйча, ыршышмыйча, үпкәләшмичә, рәхәттә яшәргә менә шул хыял. Нәрсә дуада, нәрсә догада шул хыялдадыр инде ул. Нәрсә сорыйбыз анардан? Әллә нинди машиналар, ташлар сорамыйбыз. Юк, кирәк. Рәхәт яшәргә, Рәхәт яшәргә. куанып, үкенмичә, бәхеттә, муллыкта, югалтмыйча, бер-беребезне, бер якыннарыбызны. Балалар сәламәт булса, ул менә тормыш иптәшен сәламәт булу чыннан да менә бүгенге көндә безнең әйтти бер үзе, без аңа карап күңел елый, аңа бик авыр. Ул чыннан да бик авыр яшәү, мин ди гомер буе яраткан кешем белән яшәдем ди. Әйе, бәхет ул яраткан кешендә, ул балалар сау сәламәт булып аларны аякка бастырып, Алла Тәгалә бирсә, билем биреп, кеше ясап, тормышка җибәрсәң, синең янында тормыш иптәшең кала. Һәм ул бит инде тормыш иптәше картлык көнендә суап килергә дигән сүз түгел, ул тормыш иптәшең белән рәхәтләнеп иртә белән торып чәйләрне эчү шушы рәхәттер инде ул. И ул бөтен рәхәтлек менә безнең әти-әниләр без бәләкәй булганда, теге бер-берсенә теләкләр әйткәндә барысы да менә җан тынычлыгы дигәйләр. Без шул вакытта ул җан тынычлыгын вообще гомумән аңламыйдык, нәрсә аңлатканын. Бүгенге көндә әни буларак безнең бит инде бар кызлар, бездә эшли торган кызлар, үзебезнең шушы матурлык студияларында, без алар эчендә ниндидер җаваплык тотабыз. Һәм иртән торып менә шулай бер кем эчендә теге борчылмыйча яшәү, балаларың белән менә бергәләп, семьяң белән, менә безнең икебезнең бер көнне туган көн. Менә мин аңа иң беренчесен телим, миннән күбрәк яшәсен дип. Ул миңа әйтә, син миннән күбрәк яшә дип. Чыннан да ул андый уйлар башта бөтенләй юк. Аллам сакласын, Аллам сакласын. Без шуңа күрә Эльвир белән әйтәбез, безнең бөтен бер зур хыялыбыз, ул бер без шулай дип инде, ул бит барда Алла Тәгаләдән килә инде, но без үзебезгә менә шундый хыял тотабыз, что бер 90 яшьтә без Эльвир белән ирләребезне алып, уже карт кына әбиләр, бабайлар булып, берәр кая Радикта шунда йөригән нәрсәдән бабай. Берәр кая дус кызларыбыз белән менә иң олысына 90 яшь тулгачтан иң кечесенә. Шулай битен без бергә бер путешествиягә китәрбез дә, и шундан матур итеп бергәләшеп, ял итеп йөрергә, и Эльвир белән бер көн китергә дип. Менә нинди хыяллар. Ялгыш юлларда йөргән кешеләр дә бар бит, андыйларга ничек дөрес юлга басарга. Саташкан кешеләр була инде ул. Ул бит чын күңелдән менә бүген мин ялгышлык итеп берәр кешене үпкәләткән булсам, рәнҗеткән булсам, ул бит күңелдән килмәгән. Ул бит шушы вакытта, белмичә, үзеңне контрольдә тотмыйча ясалган әйбер ялгышлык булырга мөмкин. Тәүбәгә килергә шундый бер хаталы чырак кына кирәкме кешегә? Барыбер менә кешенең эчендә дин булырга тиеш. Дин бит инде ул кешене рәнҗетмәскә, кешене үпкәләтмәскә, кешедән теге көлеп йөрмәскә, яме, авыр тартмаска. Ул без инде балаларга да шуңа дибез, без аны бирәбез аларга дин аша. Менә безнең дин ярамый дигән. Бик зур рәхмәт сезгә шушындый матур бүгенге тулы әңгәмә өчен.
Ашыктан ашык әңгәмә өчен. Шушындай матур очрашулар алга таба да чынлап та насыйп булсын. Амин шул. Сезгә рәхмәт, Ильяс. Рәхмәтегезгә рәхмәт. Бик күңелле булды. Эльвира кызу, Эльмира тыныч, ә Радик алар арасында хөкемдар. Менә шундый булып чыкты ул. Эрел игезәкләр төркеме һәм аларның Радик Хамитовлары. Рәхмәт әлеге ашыктан ашык әңгәмә өчен кунакларыбызга, сезгә игътибарыгыз өчен шушы кайнар ноктада без инде матур иттереп саубуллашабыз. Сау булыгыз.